Габдулла Тукайга куелган яңа кабер ташы каршылый. Күрәсез, ул мәхәббәт, безнең Тукайыбызның рухы шат булгандыр дип уйлыйсы килә. Шул уңай белән минем күңелемә Җаек каласы килә. Мәгълүм булганча 2001 елда Габдулла Тукайның бюсты эшләнеп, Җаекның иң матур бакчаларының берсенә бу оештырылды. Ул анда җисмән яңадан әйләнеп кайткандай булды. Һәм шул вакытта безнең күңел бик әрнеде. Чөнки зиратта булып Габдулла Тукайның устазы Мотыйгулла хәзрәтнең кабере шактый кадерсез хәлдә иде. Шуңа күрә без Казанга, Татарстаныбызга кайткач, Мотыйгулла хәзрәтнең туган ягы Кайбыш районына мөрәҗәгать иттек. Һәм Кайбыш районының игелекле җитәкчеләре ниһаять менә шушы кабер ташына охшаганрак бик матур иттереп эшләп, таш һәм чардуган аны илтеп урнаштырдылар. Хәзер инде Җаек каласы зиратына барган чакта иң шушылай күзгә ташлана торган абруйлы каберләрнең берсе Мотыйгулла хәзрәтебезнеке булды. Менә мин моңа Габдулла җанның да рухы шат булгандыр дип уйлыйм. Менә шушы ике кабернең тагын да шундый матур хәлгә китерелүе, бер тирәгәрәк, бер вакыт тирәсенә туры килүе бик тә күңелле эш булды дип исәплим. Әйе, Габдулла Тукайыбызның иҗаты иксез-чиксез белем, тәрбия бирүдә гаҗәеп зур чыганак. Аны әле өйрәнәсе һәм яшь буыннарга үздексез җиткерүдә бик зур бурычларыбыз бар.